Һич тә күңелем ачылмаслык эчем пошса, Үз-үземне күралмыйча рухым төшсә, Җәфа чиксәм, йөдәп бетсәм бу башымны Куялмыйча җанга җылы һичбер төшкә, Хәсрәт сыңара хәсрәт килеп алмаш-алмаш, Күңелсез уй белән тәмам әйләнсә баш, Күзләремдә кибеп тә җитмәгән булса Хәзер генә сыгылып-сыгылып елаган яшь, Шул вакытта мин кулыма китап алам. Аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным-тәнем, Шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Укып барган һәрбер юлым, һәрбер сүзем Була мине юл күрсәткүч йолдызым. Сими башлыйм бу дөньяның ваклыкларын, Ачыладыр, нурланадыр күңелем, күзем. Җиңелләнәм, мәгъсүмләнәм мин шул чакта, Рәхмәт әйтәм укыганым шул китапка. Ышанычым арта минем үз-үземә, Өмид берлән карый башлыйм булачакка. Еллар.